Менә монда япон шәш тарышханаларының шелтәре дип язган. Шәһәрдә берничәү, мин кирип мазаклап йөрим. Ник мен әйтәм, бер япон кешесе дә юк монда. Төркмәннәр бер җирдә, төркмән эшли бер җирдә, бүтән милләт кешесе берсе теге якта бик кыйммәт бер шәш тарышхана. Анда әтисе төркмән, әнисе татар икән, ул шундыйлар эшләп тора. Менә бу хәзер канун чыгарасы киләләр. Кем килә монда эшләргә, хатыннарын алып килергә рөхсәт булмасын дип. Бер инде сәбәпләр бар инде. Мин ул әкрен-әкрен аңлар идем һәм халыкны таныштырыр идем. Әмма бу сәясәткә кагылганга күрә мин инде тыгылмыйм да. Чөнки хәзер үзегез беләсез, вакытлар кырысланды да әйтәләр, шуңа күрә анда сәясәткә тыгылмасаң, яхшылап йоклыйсың, рәхәтләнеп йокың туя. Аңладыгыз инде. Шул килә алар менә мин җәмәгать, безнең халык менә шушы Татарстанда рәхәтләнеп яши. Үз илендә бер дә аңламый аны. Менә мин фатирга килгән, торырга аренда дип караган идем. Алар әле Рәсәйнең төрле төбәкләреннән килгән, шул Башкортстаннан килгәннәр, мәсәлән, татарлар, Раевский дигәнме, шул яклардан килгәннәр. Алар үз үйләрен ташлап эшләп йөриләр. Кемдер үз шәһәрендә эшләп йөри. Әле мин туган якка кайтсам, Төстүбә, ягъни Солилец, шул Орынбурга бик күп кеше я Мәскәүгә, я кая барып, я Сибиргә барып эшләп йөри, хатта төрле җирдә эшләп йөриләр алар. Менә шундый тормыш бер катлаулы аларда тормышлары. Чит илдән киләләр. Анда инде айрым әңгәмә, мин урыс телендә аны төзисем килә. Ничек аны хәзер әйтсәм, урыс телендә тыңлыйлар да, ачулар килә. Мин аларны яклап сөйләгән идем тапкыр. Инде Үзбекстанда, тагы бүтән илләрдә мине хуплап яздылар комментарий, монда Рәсәйдәге ачулары килеп, үзләре инде Мәскәүдә белеп тора, вакытында теге йорт сөберүчеләр китеп калгач, пычрак арасында мусор дип атыйлар, чүп-чар арасында яшәгәннәрне искә алмыйлар, берәү дә эшлисе килми. Анда вакытында әле булган шундый кызык хәл, шул Үзәк Асиядан килгән гаиләләр, мәсәлән, шуларны подвалга урнаштыралар да, бер туганнарын эшкә язган була, шул дворник дип, мәсәлән, ала дип, әллә 3 шунда ставка ди, шунын дип берсен мәллә, әллә 1,5 мең ни барысы теге эшләгән кешеләргә түләп тора, калган акчасы монарга ди, исеменә, фамилия кем тикшереп тора. Нидә стаж та бара ди, пенсионный фондка ди, нидә акчада ярсы үзләренә, әллә 3нең 2-се өлешеме үзләренә була. Менә шулай. Шундый хәзер инде аларны теге законлаштыргач, кануннарга керткәч, алар, мин 8нче елны бардым Таҗикстанга, да телевидениедән ничә тапкыр интервью бирдем, шунда турыдан-туры әйттем. Менә Рәсәйдә хәзер яңа кануннар нәрсә дип әйтәләр инде. Ачыктан-ачык килеп эшләргә сезнең мөмкинлегегез бар. Элек яшереп, теге хуҗалар Урта Азиядан килгән кешеләрне яшереп, аларны эшләтеп, хезмәт хакын бераз гына түләп, инде тулысынча түләргә вакыт килгәндә полиция белән сөйләшеп, аларны куып, теге полиция незаконный мигранты дип, нәрсә дип, шул теге әллә полиция белән уртак тел табып, шулай эшләгәннәрме? Хөкүмәт күрде дә инде аларга хәзер теге нәрсә дип атый. Шундый бер рөхсәт кагаз инде, баш ватып тормыйм инде аны. Рөхсәт кагаз. Шуның өчен хәзер аларны үсеп бара, ел сайын үсеп бара хакы. Алар 3,000 түлейдер, шунасын 4,000, 5,000 үсеп бара. Рөхсәт кагаз инде шунда эшләргә монда. Шунысы да. Эшләп йөриләр. Хәзер теге хатыннары белән торадыр, ул менә монда хәлә җифетне алып киләләр дә, кемдер җиңелрәк кайтса, ризыгы әзер. Шунасын хатын кызларны эзләп йөрмиләр, алар бәрбер ил кеше булгач, анара хатын кыз кирәк. Хәзер алар инде аңлыйсыз. Әгәр дә аларга тыя башласалар, хатыннарны алып килергә, алар бәлки инде монда беләсез төрле милләт кешеләр белән очрашып, әллә нәрсә, төрле мөнәсәбәтләр, тавышлар, ызгыш, күп нәрсә була инде ул.
Яри ул менә бездә базарда мәсәлән алар килде. Тегендә Таҗикстанда мәсәлән аларның хатыны, мин ничә кешене беләм, юктан юкны әйтмим, мин ничә тапкыр бардым, аларда булдым, 2 атна тордым. Монда хәлләрне беләм, алар турында китап яздым, тикшердем, каян хатын шулай. Тегендә мәсәлән берсендә хатыны һәм 4 баласы. Монда хатыны, татар хатыны күбесенчә инде мусулманны алалар, 3 баласы бар, 7 баласы. Тегендә хатыны акча җибәреп тора балаларына, монда мусулманны, несе, менә вакытында әле мин Төстүбә туган яктан килгәндә автобус Казанныкка китте, мине Әлмәт шәһәрендә ташлап китте дә, менә җәй көнне кая кунырга юлда кул күтәрәм, берсе туктамый, куркалар кич булганга күрә. Минем теге йокла торган капчык бар, шуның içine кирип яттым да, икенче көнне кул күтәрсәм, бер түрк малае булып чыкты ул. Мине шуннан соң Әлмәт шәһәреннән китерде, нигә? Түбән Кама шәһәренәме? Каядыр китерде. Юл буена сөйләп килә. Минди ул вакытта 50 мең, хәзерге бер 200 меңдер инде безнең акча белән, шулайдыр бәлки. Минди шул теге төркчә яхшы сөйләй инде теге. Араба япыйлар фабрикасы. Япмак фабрикасы. Машиналар җитештерә торган завод, шуны төзеп ята, бетончик булып. Шунда ул вакытта 50 мең шул ала. Бер шәһәрдә ди, Түбән Камада бер хатыным бар ди, хәле җифети, никах белән бәлки, икенче шәһәрдә Әлмәттә икенче хатыны бар. Һәр кайсына ай сайын 15 мең түли, үзенә 20 мең кала. Хәзердә шулай бәлки, тик аларга инде 15 меңгә риза булмый, алар минемчә шул бер 40 мең, ничә мең, 50 мең, бәлки шул 50 мең бер биреп торадыр, һәр кайсына үзенә калдырадыр бер акчасын. Шулай дип уйлап торам. Менә алар бердә югалмыйлар. Күрдегезме? Бездә имеш менә югалмас. Безнең хатыннар карап торам, менә мин базарда беләм, ирләр нинди милләт кешесе генә юк. Берсендә әрмән, берсендә таҗик, берсендә тагы нинди милләт кешесе. Алар инде акча булса риза. Ну, яри, үзебезнең әгәр дә мусулман кешесе булса, түрк халкыннан булса яри. Алар инде бүтән милләт кешесе, бүтән дин кешесе, кемгә булса да тик акча китерсә, акча тапса, базарда күбесе айрышып беткән. Әле берсе миңа үзе миннән яшьрәк, азрак, кызы бигрәк тә яшь, чибәр, бүтән милләт кешенә илен чыккан да кияүгә инде. Аңладыгыз нинди инде милләт. Шуны айрышкан малае бар. Аны урысча РСФ дип әйтәләр. Шуны миңа имеш мине кызына димли башлаган иде, мин улап торам. Нигә кирәк мен синең? Монда син мине ит сатырга куясың. Кияү кирәк аларга, шушында базарда ит сатып торырга. Икенчесе дә менә елмайып тора. Ул да бәлки иреннән аерылгандыр. Күбесе ирләрдән аера. Нигә? Беләсезме, җәмәгать? Менә мин сезгә хәр әйтәм. Алар базарда сатканга күрә акчалары күп керә башлады. Гаиләдә тавышлана башладылар. Мин акча табам, мин күп акча табам. Ирләрен кимсетә башладылар. Син ир түгел, акча таба алмыйсың дип. Шыкый, терги башлагач, ирләр белән ызгыш, шундый нәрсә. Менә базарда ит сатучымы, кемме, алар бит үстереп җибәрә. Ул менә бездә шәһәрнең иске төбәгендә базарда берсе килгән мискин үзе сыерны итен сатырга, анарга хакын төшергәнгә күрә тизенә сатып китим дисә, мондагы берәү акырынганлар һәммәсе, берсе хатта балта тотып анарга шабам дип куркытып әйткән. Менә хакын нигә төшерәсең дип. Күрдегезме менә ничек? Үзе теге җитештергән, ул Белоруссия дәүләтендә мәсәлән аларның җитәкчесе канун чыгарган. Кем җитештерә, шул малны үстерә, үзе сатырга хакы бар. Бүтән кешене юк дип. Бездә ул перекупчик дип атыйлар. Алар инде тырышалар арзанрак алырга. Менә мин бер ханым торадыр, мин салкын тигәндә анардан инде безгә тавык шурпасы файдалы дип барсам, ул инде миңа хәл тәкъдим итәдер. Мин аны пешерәм. Бер ни ширекме инде нәрсә 4-нең берсен пешерәм. Нине тавыкны. Шурпасы тәме юк. Инде 3-нең берен пешерәм. Юк.
шунасын ярты тауықны пішірем. Юқ, ақырында тулысынша бір тауықны пішіргенім. Анда шурпасында тәмі жоқ. Ауыл шурпа тәмі бұлырға тек. Мен уақытында мұнда заводларының тулай тұрақларында жүрген шақта бір татар қызы ауылдан айтқан. Мен ауылдан бір тауық алып келем де, дүртке бөлем де, ашқа салам, шынды тәмігіне шыға, шурпасы шыны рахатленіп ашым демейтем. Әйе, кішкене генә тауықны дүртке бөле, шурпасына тәмі шыға. А бұл зур-зур тауықлар, аны да құтыртып сатадыр бәйесін. Шунасын икіншіден йымырқа сатып тұра, мен көпі тұрасам, ол де 140, сеңа 130-дан берем деп. Мен аны бір тапқыр алдым, 2 тапқыр алдым, шас урамға шықсам, аларыны анда 100 сумнан сатып тұралар урамда. Инде тігі орысша подземный переход де, аны ұзып, екінші яққа шықсам урамнан, анда бір яшырак татар ханымы ұялып, инде шумар бітмеген, ол яңаған алып келген йымырқаларыны 80 сумнан сатып тұра, бір Кавказдан алар инде алар шумар біткен. Ол айта, 2 дисті алсам, сен меңа 75-тен бересің мені дейді. Еді, ақырында 150-ге 2 дистені беріп қойды мені. Көрдіңіз мені мені. Ақмында қайсылары 150-ге дистені сатып тұра. Шunu нәрсе айтасыз келе. Тігінде базарда ол ола шул, мәселен шул йымырқаны 75 сумға сатқан, анан білесіз ме, қабыл етелер, мәселен, бір 50 сумнан анардан дистесін, 50 сумнан. 140 етіп құтыртып қоялар. 90 сум. Тігі келе, міскін, йымырқаны тапшырған. Сатыла ма? Yok, сатылмай әлі міне. Қимат деп айтелер, қимат деп. Көпіңе сатасың. Сен енді міне меңе 50-дан бердің әлі. Көпме 70-тан ме? Мен аны енді шында 100 сумға сатып тұрам енді. Яри хақын түшір хақын алайса деп детеді. Өзі хақын түшір дегеш, өзінде енді арзандырақ йымырқаны мәселен үмітленіп тұра шул дистесі сатылса, оланардан енді көпме мен айтқан емәлі. Қызғанышқа қаршы ұнттым енді. Әлі 70, әлі 50 шул хақын түшіріп, ярты хаққа да енді сатылмаған йымырқаны көтеріп бейт ауылға кетмей ол. Яри түшірді хақынды. Мен ана кері алып қайтмайм енді ауылға де. Ала да хақын тағы түшірі. Тігі аңлы аны, орыс айта слабый сторынды аңлы. Енді йымырқалар сатылмай деген бола, алдаған бола, тігілей бұлай бола. Тігі яри арзандырақ қалайса, мұнарға тапшырға тұрша. Бұл енді қатта шол 40 сумға да бәлкі қабыл етедір енді. 140 етіп қоя. Бірауын сатса, 10 сом бірауыннан дисте, бірауынды бірауды алмай, дистені ала, дистеден 100 сом кісесіне кірі де қала. Мына шондайлар нетелер, көбісі, саудагарлар. Шундан ақшасы көп кірі. Бізде аренда хақын өстірділер, қимат деп зарланға бола. Яңа жылдан сан барса бәйлер құтыртып қойғанлар. Ник деп сұрасаң, әлік мен газетте базарын yazadayım. Аренданы көтерділер де. Мен айтам, нешек көтерсе де, сіз орысша айтмышы в проигрыше не бываете. Біз сатып алушылар в проигрыше. Çünkü біз воленс, не воленс деп айтылар, мәжбүри сатып алабыз. Сіз аны білден етмесіз. Нәрсе айтыз келе. Бал саталар мәселе. Бәйелер құтыртып қойған. Неше ел бойына өсмеді. Юнлеп азғана енді бал өсті. Енді бізде ұзған елнымы. Аларда ел сайын бәйесі құтыртып қоя. Яңа бал шыққан еді. Бәлен бай ақшаға мен сатып алдым. Орамға шықсам, әлі енді шындай құмсыз қатын. Анын бал хақы ярты хаққа түбенірек. Мен айтам қаралы. Аштығы менде аренда. Аны бір яғынан аңларға бұла. Аренда төлі, утын төлі, түгі нәрсе деп. Салым төлеген бұла. Бұлар енді ауылдан келді де. Көрдіңіз ме? Қайсы келе? Аны ник арзан сатасың деп, шу шияқта мен жайкіні гіларан терге бәйленіп текшіріп бередірейм. Әлі келді бір жиләклеріні көтеріп шиләк білен бірсі. Екі шиләкіні жиләк. Қуып жіберділер. Сен арзанға сатасың, біздің сатып алушыларыны мұнан бұзып кетесің нәрсе деп қуып жіберділер. Мен алар білен әріптәштім, мен қадам етем, қазір мен журналист білесіз. Аны шына полиция шақыртам да өзіңізді қуам. Сіздің хақыңыз жоқ. Ол біздің кіші түгілді. Қоям етем, канунда yazылған ма әлі шушында кішілер гіне хақы бар сатырға. Қара нешек, алар, метем, сіз қойсы уақытта үлгіресіз, огородта өстіріп бір нәрсе. Шуны айтыңыз әлі зейін қармайтам.
гел киләм, сез көн буена утырасыз, кайсы вакытта сез огородта эшлисез, кайсыларыгыз дип тегеләрне әйтәм. Инде алар бераз шикләнәләр, шунысы бар инде, аны яри. Вот. Элек менә тәкәбберләнеп, кутырынып, миңа әшәке сүзләр сөйләп, ахырында мен беләсезме әйтәм хәзер, сезнең менә шушы дөрес әллә нәрсә ни үзегезнең үстергән кагазыгыз бармы, кайда менә җитештергәнсез? Сез аны каяндыр алып, менә сатып, хатта огородлар баранда шәһәрнең бер җитендә бер дусым апарганы ташланган, шәһәрнең ике ягында, тарафында тегеннән чыксак, огородлар ташланган, берсе әйткәни күрше анда ди огородның нәрсә инде урысча товарищество, шуны җитәкчесе ди, халыктан акчаны җыйган да качкан ди, менә монда проводаларын урлаган, сатып җибәргән нәрсә ди, шуңа күрә ут булганга күрә шул теге садовый общество бетте дә калды ди. Анда бит нәрсә үсә, үзеннән үсә, бездә яңгырлар бар, кояш бар, үзеннән үсә, шуны баралар да җыеп алып кайталар да, монда этләнеп үстердем дип, әле монда теге облепиха мәсәлән, алар камы елга буе үсеп тора, шуны җыеп алып килеп, шунда сатып утыралар. Шумар беткәннәр инде. Тагы нәрсәләр, алмаларны әллә каян алып киләләр. Мине бер дустым шунда барганы, ничә бакча ташланган, шунда алмалар. Ул берсе бер елны апарды да мине шунда җыя башлаган, бик тәмле булгач, мине шул ук әйдә дип алып китте дә, бу кашамаган теге бар бит, терновый сливы дигән, шунда мине тутты, күбрәк җи ди. Инде мин аны мәйтәм, ник син миңа җыярга бирмәдең алманы? Икенче тапкыр килгәч аңладым, ул шул теге алма тәмле булганга күрә, мин аны күп алыр дип куркып, үзнеке дә түгел ул, теге алма берсе төшеп киткән, нигә син төшереп җибәрәсең дип, миңа бәйләнде шулай, алманы төшереп җибәрәсең дип, хатынына яхшатлы булыйм дип, шул хатыны балалар белән килеп, мин аңладым, ул җыйган ул алманы бик тәмле вакытта булды. Икенче елнымы, өченче елнымы кояш бигрәк кызу булды, ул елны бигрәк тә мин алып бармады инде. Алар огородлар анда тулып тора, шәһәрнең ягына чыксаң, тегендә тулып тора. Шуннан җыялар да, я менә ташланганнар монда завод янында төтен астында үскән нәрсәләрне китереп, менә шунда сатып утыралар. Зарланалар әле, менә тормыш авырайды, зарланалар. Мен әйтәм, әйе дип гән булам инде. Җәмәгать менә сөйләп киттем инде мин. Шул чит илләрдәге кешеләр турында. Алар тагы сөйләр идем, айырым бәлки, чөнки монда хәзер бер юлы сөйләсәм күп сүз булыр. Кыскасын гына әйтеп куям да, алар яшәү шартлары уңай нәрсә түгел, яңа кеше булса. Алар күптән яшәгәннәр, монда шумарып бетте. Алар базарда байып торалар кайсылары. Анда айрым сөйләрмен Алла бирсә, мин чөнки алар белән күбесе белән таныш, мин китап чыгардым алар хакында. Башта кем килә, ул яңа килгәндә уңай түгел аларга. Катлаулырак, асыңнан монда шумарып ияләшеп бетәләр дә, алар тормышның хуҗасы булып китәләр хатта. Ансы да бар менә. Безнең халкыбыз нигәдер менә вакытында шул теге сәүдәгәрләрне, сәләтләрен югалтып, аларны безнең ата-бабаларыбыз сәүдәгәр булды, аларны коммунистлар вакытында 20-нче, бигрәк 30-нчы елларда юкка чыгардылар. Революциядан ничә безнең байк сәүдәгәрләр чит илгә китте. Шуңа күрә инде алар сәләтне югалтты, тегеләр сакланып калды. Чөнки Үзәк Асияда бик күп алар электә киләдер, базарда саталар, аларга рөхсәт ди. Сез ничә киноны искә алсагыз, Вальс золотых лицовмы, Вокзал для двоих, кая барма, чәчәк, Кавказдан килгән адәм чәчәк сатып тора. Я теге нәрсәле Вокзал для двоих, анда Үзбекстаннанмы, Таҗикстаннанмы берсе килеп кавыннар сатып тора. Шул кебек безнең кеше барып сата башласа, анда инде кырын карыйлар, тагы нәрсә, шуны гел күрсәтәләр кинода. Шуңа күрә моны турында аерым сөйләрмен, кызыксынсагыз. Игътибар өчен рәхмәт, бигрәк тә түземлеге өчен аерым рәхмәт. Шуны түземлек белән тыңлаган өчен мин инде әйттем бит инде сәбәбен. Әгәр дә ул мине үзеннән күңел өчен сөйлимме, кем тели шул тыңласын. Кем кыска матурлап сөйләсен дисә, анда инде мине хезмәткә алсын, менә шулай ярдәм итеп торсын. Мин шунда алам да аерым җаваплылык белән килеп кыска язып аны матурлап шулай сөйләрмен.
Хәзергә инде гафу итегез, бесплатный нәрсә, сыр только в мышеловке бывает дип әйтәләр. Шуңа күрә мин бушлай ясыйм бәрендә. Урамда салкын булса да, әйе, аны карамастан шушы видеоларны көн сайын ясарга тырышам. Менә шуның белән инде бәлки монысын чыгарышны тамамлыйм. Исән сау йөрегез.